Мин тумыштан һәм канымнан патриот ди ул. Җир һәм күкләр масштабында фикер йөртүче шагыйрь, прозаик, публицист, драматург, җәмәгать эшлеклесе Айдар Хәлим, әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое. Айдар Хәлим, Хәлимов Борис Нәҗметдин улы 1942 елның 1 гыйнварында Башкортстан Республикасының Миякә районы Бәләкәй Кәркәле авылында туган. Бәләкәй Кәркәленең башлангыч күрше Олы Кәркәле авылында 7 еллык һәм район үзәге Кыргыз Миякәдә татар урта мәктәбен тәмамлый. 1959-60 елларда Башкортстанның Октябрьский шәһәрендә техник училищеда укый. Калмык далаларында нефть ятмаларын эзләү экспедицияләрендә бураулаучы ярдәмчесе булып эшли. 1961-64 елларда Совет армиясендә кече сержант дәрәҗәсендә танк йөртүче булып хезмәт итә. 1968 елда Казан университетының журналистика бүлеген тәмамлый. Түбән Кама шәһәрендә нефть химиясе комбинаты төзелешенең техник хәбәрдарлык бюросында инженер, шәһәр радио тапшырулар редакциясе җитәкчесе булып эшли. 1971 елны туган җире Башкортстанга кайтып китә. 1971-75 елларда Уфада Совет Башкортстаны газетасында әдәби хезмәткәр журналист булып эшли. Аннары Себер Урал магистраль нефть үткәргечләре идарәсендә өлкән инженер вазифасында. 1981 елда Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрына әдәби бүлек мөдире итеп чакыралар. 1983-85 елларда Мәскәүдә СССР Язучылар берлеге каршындагы югары әдәби курсларда драматургия буенча югары белем ала. 1991 елдан 96 елга кадәр Аргамак дигән әдәби сәяси журналның баш мөхәррире булып эшли. Гаяз Исхакый, Җамал Валиди һәм Хади Атласы исемендәге премияләргә ия. Үскән бишек, ачып чыккан ишек. Алкатаулар, монда халкым бар. Җылы икмәк җирем күкрәгенә кайтып капланырлык бәхетем бар. Язучының куллары гармун тимәләрен саный, ә күңеле бар дөньяны урый. Милләт, тел, әдәбият өчен борчылып, көенеп ала, киләчәккә күз сирпи, бүгенгесе өчен борчыла һәм үткәннәрне сагына. Ә Айдар Хәлим кебек олуг шәхеснең эш заманы да истәлекле, катлаулы. Алай да үткәннәргә йөрәктә урын күбрәк белеп бирелә кебек. Минем бәти фронтта сугыш озагында 45 елның 15 гыйнварында Чехословакиядә Татар тауларында һәлак була. Минем бәти укытучы булган. Әтәй фронтка 1-2 көннән китәм дигән көнне, 1-2 көннән китәм дигән көнне авыл балаларын җыеп, барысының чәчләрен кырып алып, барысына үзенең одеколоннарын сыйып фронтка китә. Инә әйтән, соң үзенең балаларын бит калалар монда. Үземнең балаларым әле аларның әтиләре бар, мин әле бар. Шуңа күрә мин ятимнәргә фронтта инде һәлак булганнарның балаларына дип үзенең балаларының киемнәрен хәтта таратып китә. Күпмедер күләмдә кешене куандыру өчен. Ләкин кечкенә Айдарның әтисенә дә сугыштан кайту насыйп булмый. Бөек Ватан сугышының соңгы айларында Словакия өчен барган сугышларда һәлак була ул. Әдип бала чактан ук ярым ятим хәлдә, ачлы-туклы, тормышның бөтен авырлыкларын күреп һәм үз җилкәсендә татып үсә. Акыллы бул, диләр миңа кайчак. Оныталар, акыл шуңа кирәк, кемдә юк. Мин акыллы диеп, милли хисләремнең гөл бакчасын таптарга хакым юк. Күпләр миңа тыйнаграк бул диләр, тыйнак эшлә диләр эшеңне. Ә мин әйтәм, сезнең җибегәнлек бер кайчан да күтәрә алмас минем исемне. Яшермичә эшлим эшемне, куәтемне төям көчемне. Ну кемгә бирим ташкан хисемне? Минме әллә милләтләрне сөймим? Минме әллә дуслык хәтәр дим? Планетага ялан аяк басып, бар халыкны сөйсин татар дим. Бар халыкны сөйсин татар дим. Дуслар белән юкка вакланмыйм. Чәчәк атсын бөтен дөнья дим, чәчәк атсын гүзәл ватан дим. Ачлы-туклы яшәсәләр дә ул заман балалары белемгә омтылган. Айдар Хәлим башлангыч һәм урта белемне дә алып чыга. Җырларга, биергә дә тартынып тормый, кулдан тальян гармоны төшмәй. Сәхнәдән шигырьләре яңгырый, хәтта район газеталарында басылалар. Олы Кәркәле 7 еллык мәктәбеннән соң
Мияка урта мәктәбендә укыдым 8, 9, 10 классларына. Шушы татар телендә укыдык без. Бездә тригонометрия кебек бик осаба фәннәрендә безгә татарча укыттылар. Без bütün фәннәрне татарча укыдык. Бу чакта Хрущев тарафыннан балаларны урта мәктәпләрен тәмамлаган кешеләр 2 ел эшләгәннән соң гына, производство эшләгәннән соң гына вузга, югары уку йортына керергә рөхсәт алалар иде. Мин шуңа күрә авылга дип бөтенләй кайттым. Тыңгысыз әдип бер ара авылда яшәп алганнан соң, аны ташлап китәргә мәҗбүр була. Ул Башкортстанның Октябрьский шәһәрендәге техник училищега укырга барып керә. Аннан инде 20ләп татар егетен калмык далаларына, нефть ятмаларын эзләү экспедицияләренә бораулаучы ярдәмчесе итеп җибәрәләр. Сагыну дигән хис ирләрне дә урап узмый. Айдар туган ягына кайтырга карар кыла. Айдар Хәлимнең тормыш юлы һәрчак 2 тармактан тора. Ул ирләр көче таләп итә торган хезмәтне һәм иҗатны бергә алып бара. Һәр юнәлештә төпле белеме бар. Кирәк икән ул инженер, яисә кыю фикерле, туры үткен сүзле журналист, язучы. Кая барырга? Барырга кирәк. Яңа яшь шәһәргә. Шундыйрак ой бар иде. Мин Түбән Камага юнәлеш алдым, кагаз алдым. Һәм bütün хезмәтем барды, башланды Түбән Камада. Түбән Камада мин 4 ел булдым. 4 ел эшләдем. Мен анда әдәби тугарак оештырдым, әдәби берләшмә оештырдым. Кама таңнары дигән әле булса эшләп килә, Аллага шөкер. Шулай да мин шулай сагыну мине кайтасым килде туган ягыма. Кайтасым килде туган ягыма. Һәм мин Түбән Камадан 4 елда эшләгәннән соң мин кайтып туган ягыма Уфаның Совет Башкортстан дигән башкорт телендәге газетага эшкә урнаштым. Мин алдылар, корреспондент. Түбән Камада Айдар Хәлим актив эшчәнлек алып бара. Ул Җидегән Чишмә мәдәни агарту берләшмәсендә татар театрына нигез салуда турыдан-туры катнаша. Барча милләт балалары арасында киң танылу табачак Бик тырыш хикәясен, Печән чапканда поэмасын, беренчеләр дип аталган индустриаль эскизларын иҗат итә. Тормышының 6 ел вакытын ул Себер-Урал магистраль нефть үткәргечләре идарәсендә өлкән инженер буларак үткәрә. Соңыннан Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрында хезмәт итә. Мәскәүдә югары курсларда белем ала. Чаллыда Аргамак дигән әдәби-сәяси журналның баш мөхәррире булып эшли. Һәм инде шагыйрь буларак беренче китабы Казанда басылып чыга. Алтын атын калдырмаган әти. Похоронка бары калдырган. Әни исә Нәҗми үлмәс дигән. Похоронканы да ялдырган. Морза улы түгел крепостнойлар минем өчен иген икмәде. Таулар мине ашка үлмәсен дип балтырганлы кулга бикләде. Жуковский Державиннаригә килеп йөрмәде без үскәндә. 7 яшьлек сабый кәҗә имеп, таулар ишеп көтү көткәндә. Миннән моңлы җырлар җырлатты да киткән агайларга алмашка, кояш үзе чыбыркка шартлатып алып менде мине Парнаска. Мин Парнасны күрдем. Шорты катгый, әмма Парнас миннән уңмады. Жырлап яшәргә диеп хыялландым. Тик жырлап һич яшәп булмады. Заман миңа талант шарсыз диде. Пегас ярсый сабан тартканда. Шигырь яздым эшкә барган чакта. Шигырь яздым эштән кайтканда. Җирем, халкым, үләнем, игенем. Артка этеп юк бар юрауны бер тын белән алып чыктым. Сезгә диеп төшкән кырауны.
Шагыйрь булам дип башлаган иде иҗатын, максатына иреште. Өстәвенә балалар өчен дә менә дигән шигырьләр яза. Бусы талантның зурлыгын белдерүче бер сыйфат ди шагыйрь Раул Фәйзуллин каләмдәше Айдар Хәлим иҗаты хакында. Милләтпәрвәр, азатлык өчен көрәшеп җан атып яшәгән язучы балалар иҗатыннан башлый эшчәнлеген. Язучы белә, әгәр дә кешегә туган телнең нечкәлекләрен бала чактан сеңдереп калдырсаң, милләтнең киләчәге якты булуга өмет бар дигән сүз. Шуңа да Айдар Хәлим Чаллы шәһәрендә урнашкан татар рухлы мәктәпләргә очрашуларга бик теләп, шатланып йөри. Чөнки нәкъ менә анда аның укучылары, аның белән бер дулкында йөзүче укытучылар эшли. Айдар Хәлим драматургиядә дә иҗади көчен сынап караган каләм остасы. Пьесаларыннан Җан Шишмә, Пәри туе әсәрләре заманында Башкорт дәүләт академия театры сәхнәсендә уңыш казаналар. Балалар өчен язылган Бик тырыш поэмасының сәхнәләштерелгән варианты Уфа Курчак театрында куела. Шулай да Айдар Хәлимнең исемен таныткан әсәрләре ул публицистик китаплары. Сагыш китабы яки абориген язмалары, Гомеремнең 10 көне яки Бер җинаять изеннән, Җиңелмәс ул чечен, Империяны үтерергә һәм башкалар. Әдипнең күп санлы публицистик әсәрләре, мәкаләләре, эсселары, юл язмалары туган төбәгенә һәм якташларына багышланган. Китапларның күбесе диярлек көрәш рухы, гаделлекне яклау, милләтпәрвәрлек идеяләре белән сугарылган. Айдар Хәлим бүген дә сафта, аның язу өстәлендәге кул язмалары, яңа фикерләр, яңа темалар төрлелегеннән ташып тора. Ул кыйбласына бүген дә тугры калып, халкына хезмәт итү сагында. Минем шундый папкам бар, Коры сорулар дигән. Ягъни әсәрдә язылачак, әсәрдә кулланырга тиешле булган сүзләр, әйтемнәр, мәкаләләр, яңа сүзләр, неологизмнар һәм башкалар барысы да шушы минем Коры сору капканына кабалар. Һәм мин кирәк вакытта актарып чыгарып, мин шуннан сайлап алам кирәкле. Мисал өчен, фәрсах, гарәпчә ираклык үлчәме 6-7 чакрым. Җәй башы иде. Үләннәрнең яшь кенә күзләре яшьләнергә тора иде. Менә кызыклы бит сүзләрнең сайланышы. Сезнең монда кыйбла кайда икән? Кыйбла дигәнне аңлаучы, белүче юк иде. Өмегелсем Худайга тапшырып, сабый гәүдәсен башы белән үзе фараз иткән кыйбла тарафына бирде һәм өстенә ак җәймә япты. Аның исәбенчә, санда алдашмас, яланда адашмас өчен Тансык вокзал тирәсендәрәк җирләнергә тиеш. Бая акылдан шашып перронда йөргәндә, ул әгәр буран күзне булмаган булса, шуен юлаша нәкъ вокзал каршында ниндидер урман куелыгын хәтерләткән шәүләләрне дә шәйләп калган иде шикелле. Здесь,
Üstüne marfı tüteyinin indi buran akşarlap da ilgirgen sırmasın kigen ümigilsim. Kün yakның jingel butiları bilen, kalın kürtte bata şuma, kartını şul ağaçlıkka alıp kirdi. Münevi, tansığının kulakka işitilgen tilekleri turmuşka aşa tügül mü? Kuş kayın lebassa, eyi, kayınlık şu. Üçe yaqlı at Tatar halkı yazmışı. Sizning Tatar halkındağı irad degan g'ibarat tushunchaga e'tibor etganingiz bo'lgandir. Shunisi qiziq, uni boshqa bir gina turkiy xalqda da uchratganim bo'lmadi menim. Ir-at. At birida teran sotsial ma'nosi bo'lgan to'li bir obraz. Onun yazmışı kishi yazmышына qaraganda da fojialarak. Chunki ul tilsiz bo'lirga tegishli at o'zini o'zi yoqlay olmaydi. Ул birida shaxsiy kishi qurboni gina tug'il, tutash davlat sistemasining qurboni. Менә шушы фаҗигаи халат аны, хәтта атны да тилли итә. Бу халат миңа билгеле булуынча дөнья әдәбиятында беренче тапкыр гамәлгә куела, дип уртаклаша үз әсәре хакында Айдар Халим. Нәкъ менә әлеге повесть буенча режиссер, сценарий авторы Нурания Җамали фильм төшерергә алына. Бу зур эшкә алар төпле команда белән җиң сызганып кирешәләр. Нәтиҗәдә Татар фильмының Алтын мөнбәр халыкара кино фестивалендә катнашып, 100дән артык әсәр арасында җиңеп, 10лыкка керүе зур куаныч була. Әшһәдү анна Мухаммадар Расулуллаһ. Хайя галәс-салах. Хайя галәс-салах. Bek, akıllı at. Nesilli mal kuruna. Jigeler idi mi? Jigeler gine mi? İmanın savalar Nebi abzı. Ay Allah. Şunday biyeni şolay alcıtalar mısın? İsmin nişik dedin Ali? Bambuk. Bambuk? Bambuk. Avulda kuşkanlar mani şolay deyip? Военкоматта kuşkan deyler. Әлі o soğuşta da болған imiş. Bambuk. Bambuk. Şolaylar deyip uylanan idim ben. Işıraştık be canım Bambuk. Işıraştık. Tanıysın mı beni? Воронеж'de hatırlısın mı Bambuk? Kartlaş. Tanıysın mı beni canım? Tanıysın mı? Ey Allah, tanıysındır canım. Tanımasan жыламасydın bulay. Nebi abzı, sen Bambuk'nu kayan bilesin o? Bambuk benim fronttaşım o. Jigip yer jitken atım. Ol bit beni ölümden kutkarıp kaldı canım. Ölümden kutkarıp kaldı Bambuk. Ey kebirinim. Tuğan jerinden gitken saltat bilen atının yanadan şul tuğan jerinde ışıraşuları eskirttenine tabu bilen bir bitul. Ey Allah, Bambuk, Bambuk canım. Kebirinim. Kebir, ben sana yerden bit alan balam. Eyde bulay tebisi. Sen Bambuk'nu minde terbiyege koldurabız. Eğer de tilesen bütün at bilen oluşturabız. Yok, men Bambuk'nu özümüzün avulga alıp qaytırga tileyim. Ey Allah, kirilenmeyin beni keyi. Qarali, olaysa bulay deyik. Kebir, bizning kolxoz hallilerden sonala. Onun hatta maşinası da var. Eyde Bambuk'nu maşinaga salıp gidemiz, he? Kebir. Yok, men onu özünün ayaklarında alıp qaytırga tileyim. Hazır indi köp kalmadı. Ay Allah, Kebirinim. Sen de şul tok kulak bulup şakkın bay bulgaş. Нәселеңне күтәрә бел, татар. Ясамыйча һичбер ташлама. Гаиләсеннән илгә багышланса, нәселеннән тарих башлана. Аның нәселендә кызлар хакимлек итә. Илсияр, Зөлфия, Кадрия.
Айдар Хәлимнең 3 кызы. Бүгенге көндә ул тормыш иптәше Венера ханым белән кызы Зөлфия янәшәсендә гомер кичерә. Аларны музыка берләштерә. Берсе музылар илендә яшәсә, икенчесе хисләр дөньясында. Реалист Айдар Хәлим кызы янәшәсендә йомшара, күңел кылларын тибрәтергә рөхсәт бирә. Шуңа да уртак җимеш булып, җыр хасил була. Без әти белән гомер буе иҗади тандемда булдык. Мин бәләкәй чактан ук әтинең шигырьләренә музыка яза башладым. Һәм без шул җырлар белән төрле концертларда, төрле бәйгеләрдә еш кына катнаша идек. Һәм бүгенге көнгә кадәр, Аллага шөкер, без әти белән уртак иҗатыбызны дәвам итәбез. Минем әти минем өчен иң беренче музыка укытучым булды. Без әле Уфада яшәгән чакта аның кичкенә бер иске яшел төсле тальяны бар иде. Менә шул тальянның ак клавишларына гади каләм белән сызып, ул мине 4 яшьлек сабыйны татар халык көйләрен уйнарга өйрәтә иде. Мин шул сызыкларга карап, аның артыннан көйне кабатлыйдырым. Хәтеремдә минем иң беренче өйрәнгән көем ул Кумбураны иде. Ә инде соңрак миңа яхшы белем бирәм дип, ул еллардагы дефицитта булган йөзләгән пластинкаларны, сирәк китапларны, сирәк ноталарны әти табып бирә иде. Кыйммәтле музыкаль журналларга яздыра иде. Рөстәм Яхин, Илһам Шакиров, Нақи Сәмбәт кебек шәхесләр белән таныштыра иде мине. Мәскәүдә, Ленинградта булган вакытларда без әти белән бик еш билгеле музыкантларның концертларына, төрле операларга, төрле музыкаль спектакльләргә йөридек. Минем өчен әти бик нык тырышты. Ул бер кайчан да бер нәрсәне дә минем өчен кызганмады. Һәм мин аңа булар барысы өчен бик тә рәхмәтлемен. Якты көндә, кара төндә кайта, каршы ала гырур имәнгә баш иеп дошманыма, мин бер кайчан башым имәде. Имәнгә баш иеп дошманыма, мин бер кайчан башым Айдар Хәлим исемен ишетүгә безнең хозурыбызга татар телебез, татар милләтебез килеп баса. Ул татарның никадәр бөек, никадәр дәрәҗәле икәнен гомере буена исбат итеп килүче шәхесләрнең берсе. Ул татар милләте өчен янып торган, имәндәй нык ихтияр көче булган ират. Тел ул кешенең үзе белән бергә туа. Аны каяндыр әҗәткә алып булмый. Һәм әҗәткә биреп булмый. Туган тел, татар теле ул дөньяда иң бөек, иң нечкә, иң бай, иң хөрмәтле телләрнең берсе. Татар теле минем үземнең күңелемнән, җанымнан туган милләткә мөхәббәт рәвешендә, дип әйтим, күңелемдә яратылган һәм бер кайчан да китмәячәк бөек байлык. Эй Ходай, ачлыкта телем, икмәксез калса телем, коткарды хәтердән мине, тукайлы туган телем. Калмаса су, учакта ут, яшеллек, сулар һавам, шуларны бәрәкәт итеп, туган тел бирдең дәва. Караңгыда гәр кычкырсам, кайда дип туган илем, монда дип искә төшерде тукайны туган телем. Сүзләрем минем курай моңы булып, халкым күңелен иркәләсен иде. Айдар Хәлимнең сүзләре күңелне генә иркәләми. Алар уйландыра, җанландыра, тетрәндерә. Һәр кемне һәм һәр милләтне.